Гайса үзенең 12 шәкертенә нәсихәт биреп бетергәч, башка шәһәрләрдә гыйлем биреп һәм вагаза бирергә дип аннан китеп барды. Шумдыручы Яхья исә зинданда чакта Мәсихнең кылган гамәлләре хакында ишеткәч, аңардан килергә тиеш булган зат синме, әллә бүтән берәүне көтикме дип сорарга шәкертләрен җибәрде. Гайса аларга җавап биреп, барыгыз, күргәннәрегезне һәм ишеткәннәрегезне Яхьяга кайтып сөйләгез. Сукырлар янә күрә, аксаклар йөри, махаллылар тазарына, чукраклар ишетә, үлгәннәр терелә һәм фәкыйрьләргә яхшы хәбәр игълан ителә. Минем хакта кем шикләнми, шул бәхетле диде. Яхья шәкертләре киткәндә, Гайса халыкка Яхья хакында сөйли башлады. Сез шүлгә нәрсә карарга бардыгыз? Җилдә тирбәлә торган камышны карарга дипме? Нәрсә карарга бардыгыз инде сез? Купшы кием кигән кешенеме? Бит купшы кием кигәннәр сарайларда яшиләр. Ул чакта нәрсә карарга бардыгыз? Пәйгамбәрнеме? Әйе. Мин сезгә әйтәм, ул пәйгамбәрдән дә биегрәк. Изге язмада менә мин алдыңнан хәбәрчемне җибәрәм. Синең алдыңнан ул юл әзерләр дип язылган сүзләр аның турында. Сезгә хак сүз әйтәм. Хатын-кыздан туган кешеләр арасында шумдыручы Яхьядан биегрәк һичкем булмады. Шуңа карамастан, күкләр патшалыгында иң кечесе дип хисапланучы да аңардан биегрәк. Шумдыручы Яхья көннәреннән алып, бүгенгә хәтле күкләр патшалыгы өчен көрәш бара. Һәм көч куючылар аны кулга төшерәләр. Барлык пәйгамбәрләр һәм бөтен канун Яхьяга кадәр пәйгамбәрлек иттеләр. Әгәр кабул итәргә телисез икән, белегез, ул килергә тиешле Ильяс. Кулагы булганнар ишетсен. Бүгенге буынны кемгә тиңләп була? Алар, без сезгә күңелле киләр уйнадык, ә сез биемәдегез. Без кайгылы җырлар җырладык, ә сез кайгырып еламадыгыз дип, базар мәйданында бер-берсенә кычкырып утыручы балаларга охшый. Яхья килде. Ашамый да, шәраб тә эчми, һәм кешеләр аңа җин кагылган диләр. Адәм угылы килде. Ул ашый да, эчә дә, алар күрегезче, менә бирән, эчкече, салым җыючыларның һәм гөнаһлыларның дусты диләр. Аллаһның зирәклеге үзенең эшләре белән хак дип исбат ителә. Аннан соң Гайса мөгъҗизаларның күбесе эшләнгән шәһәрләрне тәүбәгә килмәгәннәр өчен шелтәли башлады. Кайгы сиңа, Хразин, кайгы сиңа, Бәйт-Сайда. Әгәр сездә кылынган мөгъҗизалар Сур һәм Сидон шәһәрләрендә күрсәтелгән булса, алар күптән инде тупас киемнәргә төренеп һәм көлгә утырып тәүбә итәрләр иде. Ләкин сезгә әйтәм, кыямәт көнендә Сур белән Сидонның хәле сезнекенә караганда җиңелрәк булыр. Әй Капернаум, әллә сине күкләргә күтәрерләр дип уйлыйсыңмы? Юк, үлеләр дөньясына төшерелерсең. Әгәр синдә кылынган мөгъҗизалар Сәдүмдә эшләнсә, ул хәзерге көнгә кадәр сакланып калган булыр иде. Ләкин сезгә әйтәм, кыямәт көнендә Сәдүм җиренә сиңа караганда җиңелрәк булыр. Шунда Гайса, әй атам, күк вә җирнең хуҗасы дип әйтте. Зирәкләрдән һәм акыл ияләреннән яшереп, аларны балаларга ачып бирүең өчен сиңа шөкранә кылам. Әйе, атам, синең изге теләгең шундый булды. Атам һәммә нәрсәне миңа тапшырды. Угылын атасыннан башка һич кем белмидер. Атасы да угылдан һәм угылы белдерергә теләгән кешедән гайры һич кемгә мәгълүм түгелдер. Хәлдән тайганнар авыр йөктән интегүчләр, һәммәгез дә миңа килегез. Мин сезгә тынычлык бирермен. Камытымны үзегезгә киегез һәм миннән өйрәнегез. Чөнки мин юаш, басынкы күңелле
һәм сез җаннарыгызга тынычлык табарсыз. Камытым уңайлы һәм йөгем җиңел.